Qazan сөйлей. Hürmetli radio dinləyicilər, hozir sizning ixtibarga Tatarstanның xalq artisti Zahira Shakirjan o'quvida yozuvchi Lala Sabirova Haydarovaning hikoyasini taqdim etamiz. Яшьлек достыма ачык хат. Гөлнар, хәтерлисеңме? Мин сезнең авылга кунакка кайткан идем. Җәйге матур көннәр, печәнгә төшкән чаклар. Безне Кала кызларында өлешсез калдырмадылар. Печән җыйшырга чыктык. Каләм сабыгына тотарга күнеккән куллар көн узын шүмәлә печән тәгәрәтә торгач, шактый арыганнар, кул башлары сызлый. Әни Гөлбикә апаның өреле тукмачын катып, бүтнек сибеп тәмләп ашаганнан соң, ялдындагы чәчәкле йомшак ястыкка кирп чумдык. Син дә шактый арыган идең ахыры. Иңемә борыныңны төртеп тынып калдың, әллә йоклап киттең, әллә уйга талдың. Ни генә булса да, мин бармагымны селкетергә дә кыймый ята бирдем. Йокласаң, уятасым, уйга талсаң, бүлдерәсем килмәде. Син шаян табигатьле, күбәләктәй җиңел, кара күзләреңнән ышкыннар чәчеп торган шибәр кыз идең. Шаялыгың сыкландыра, уңганлыгың куандыра иде мине. Аз гына илтифатсызлык күрсәтсәң дә, төннәр буе утырып үзеңә хат язу дисеңме? Үпкәләшкән чакларда йокысыз калулар дисеңме? Мин сине бик ярата идем, Гөлнар. Безнең төркемдә сугышта бер аягын калдырып кайткан Рәхим абыйдан башка егет заты юк иде. Хәер, ул елларда аның институтында да ират күзгә кырып салыр чамада гына иде. Әмма булган кадәресе сиңа күз төшермичә калмады. Абайлап йөткәннәрен үзең күрә белдең. Үзеңә сүз кушучы бер белмәгән кеше белән очрашулардан да тайшынмадың. Ә мин синең гарур булуыңны, үз тиңеңне очратуыңны теләйдем. Сине бик бәхетле итәсем килә иде. Әйе, сездә үткәргән беренче кич ул гомерлеккә хәтердә уелып калган. Уйларга, хисләргә бирелеп ята торгач, йокыга киткәнемне сизми дә калганмын. Өздереп гармун уйнаган тавышка уянып киттем. Йөрәгенең ашкынулы ярсуын басарга теләгәндәй, бөтен дөньясын онытып, кемдер авыл киен уйнайды. Ялгыз гармон моңа җәйге төннең сихри тынлыгын бозып, шашынып агыла, һәм йөрәкнең иң нечкә кылларына килеп кагыла иде. Вахит кайткан дидең син кинәт кенә урыныңнан күтәрелеп. Һич кенәдән шулай уйный инде ул. Соңгы елларда кайтканы юк иде. Уфада яшеләр алар хәзер. Абыйсын институт тәмамлагач, эшкә шунда җибәрделәр. Ә ул әнисе белән Вахитны да үз янына алдырды. Аңладыңмы? Мин синең караңгыда да күзләреңнең ышкынланып янганын сиздем. Гармон инде синең сүзләреңне раслагандай, Өфе калаһын сиптерә иде. Без ниндидер эчке бер үйірмәгә буйсынгандай, Кырама юрган астынан шуышып чыктык та, тиз генә күлмәкләребезне киеп койдык.
чуалып өлгергән чәчләребезне сыпыргалап, идән шыгырдамасын дип, аяк очларына гына басып, баскыч төбенә чыктык. Гармун хәзер арып хәлдән тайган, сөйләшәсе сүзен сөйләп күңелен бушаткан кеше сыман тынып калган иде. Без бу сихри моңның өзелүенә сәбәпче кешеләрдә уңайсызланып, бер-беребезгә карашып куйдык. Ә гармун тагын телгә килде. Бу юлы аңа кушылып бер егет җырлап җибәрде. Әмма мине бик сагынсаң, бик саргайсаң, нишләрсең? Аннан башкарт әбибәсе тагын ниндидер бик матур бер бию ки яңгырады. Кызлар көлеште, егетләр сызгырды. Югары очка вахидлар капка төбенә җыелганнар. Бу тирәгә төшәргә уйламый да. Күрәсе иде, үзгәрде микән? Шибәр малай иде ул үзе. Тик кыюсыз, ялчан иде. Андый эреп акканнарны җенем сөйми минем, дидең син. Аннан үпкәләгән бала сыман иреннәреңне бүлтәйтеп, әйдә өйгә керәбез. Төшмиләр алар бу тирәгә дип, кулымнан сөйли башладың. Мин беренче тапкыр сине тыңламадым. Җәйге җылы җилгә, юка чәчәкләре исенә уралып агылган гармун моңына сихерләнеп утыра бирдем. Җәйге төн эреп югалган, алланып таң ата башлагач кына урынымнан кузгалдым. Инде гармун тынган, каядыр бик еракта сандугач сайрый. Сезнең ындыр артындагы түгәрәк күлдә бака чырлый. Бүтән авыл халкын дәррәү аякка бастырырга теләгәндәй, берсен-берсе уздырып әтәчләр кычкыра, сыерлар мөгри иде. Гөлбикә апа ак батис яулыгын маңгаена чикәлтеп бәйләп, итәкләрен кыстырган да, җиңнәрен сызганып, җиз комганнан юынып маташа. Сыер сауганчы иртәнге намазын укып калырга ашыга күрәсең. Мине күрүгә ул сискәнеп китте. Әстәгъфируллаһ, бәбекәем, әллә йокысыз төн уздыргансың инде. Бик арыгач шулай була шул, йокы да алмый. Алайда ятып торырга иде, гәүдәң ял итәр иде. Бар, берәр сәгать йоклап аласың әле. Яшь чакта таң йокысы бик тәмле була ул, диде. Һәм бисмилласын укып, җиңнәрен төшерә-төшерә өйгә кереп китте. Әмма минем күңел урыныннан купкан иде инде. Йөрәк нигәдер ашкынып тибә, анда ниндидер яшерен шатлык талпына иде. Мин хәзер кемгә булса да, әлбәттә, үземне аңларда иң якын кешемә күңелемдәгеләрне сөйләргә тиеш идем. Һәм мин синең яныңа ашыктым. Шундый вакытта да сөйләшмәгәч, нинди дуслык ди ул. Син чалкан яткан килеш тыныч кына йоклый идең. Уятырга кыймадым. Хәер, син барыбер тормас идең. Шул минутта минем сиңа беренче мәртәбә ачуым килде. Нигә бер вакытта да минем хәлем белән кызыксынмый? Нигә минем күңелемдә ни барын сорашмый? Нигә мин генә аның турында уйлыймсың дигән уй йөрәгемне чәнчеп үтте. Кабат ишек алдына чыктым. Түтәл бакчасына кердем. Анда бүтән йорт җирегезгә ям биреп утырган миләш агачыгыз бар иде. Сиремне сөйләргә теләгәндәй, бүтән гәүдәм белән аңа килеп сарылдым. Йөрәк тибешем бу агачны җиңелчә генә калтырата, ул мине аңлый төсле тоелды миңа бу минутта. Чыннан да, мин аңа килеп урынуга мәгъҗиза булды. Мине иләс-миләс итеп, каядыр югалган гармон тагын табылды.
Бу юлы инде ул ашкынып, кайда соң синне уйнайды. Үзем дә сизмәстән моң агылган якка омтылдым. Монда мин дип кычкырудан чак кына үземне тыеп калдым. Әгәр кузгалсам, гармун тавышы өзелүдән куркып, миләш агачын кычкан килеш басып тора бирдем. Иртән искән салкынча җил дә битләренең кызышуын баса алмады. Ялкынланып кабынып китүеннән курыккан кеше кебек, кулларым белән йөземне капладым. Гармунчының нидер эзләве, кемнедер юксынуы, каядыр ашкынуы, йөрәк давыллары бик тә таныш, бик тә газиз иде миңа. Кем соң ул Вахит? Нинди ул? Нигә соң Гөлнур аның турында бер ни сөйләми? Һич нәрсә булмагандай, тыныч кына йоклап ята. Без тагын печән җыярга чыктык. Исселектән һәм төнлә йокламаудан өзлексез тамак кибә, сусау интектерә. Колакта гармон моңы, күңелдә сагыш. Тагын уйнармы? Күрерменме мин аны? Без болында чакта бүген үк китеп бармасмы ул? Мең төрле сорау җанны ашый. Ә син гүя миндәге үзгәрешне сизмисең дә, белмисең дә, белергә дә теләмисең. Ялга туктагач, мин сиңа күңелемдәгеләрне бушатырга теләп, аулак җиргә быгыл артына чакырдым. Син килеп җитү белән гөрселтәп хуш исле йомшак печәнгә аудың да, хәзер су кыйны баласы иде дә, әнинең салкын сөзмәсен ашап, кичкә хәтле шушында йоклыйсы иде дидең. Ә кичен теге егет тагын гармон уйнаса, дидем мин. Нигәдер кинәт кенә авырайып калган телемне көчкә генә әйләндереп. Уйнамагае. Аңа карап йокламый ятар хәлем юк. Кичә тыңладык җитте. Гармоны белән эшлисең аның, үзен күрергә кирәк, үзен. Мактап сөйлиләр аны. Шулай дидең. Һәм шундук ут капкандай сикереп тордың да, иптәш агитатор дип кабатлый, безгә агитация ясарга килүче укытучы егет янына аталдың. Шуннан соң сиңа бу хакта сөйләүнең мәгънәсез булачагын аңладым. Барыбер аңламассың, көләрсең генә дип уйладым. Тагын 2 көннән кәефем юклыкка сылтап, мин өйгә кайтырга җыена башладым. Мәрхәмәтле, нечкә күңелле Гөлбикә апаның üzülеп көтеп торыр кешең юк, абый җиңги кулында яшәп туйгансыңдыр инде. Анда шәһәрдә ни һавасы, ни катык сөте дигәндәй. Китмә әле, балакаем, үзем дәвалыйм мин сине. Кипкән кура җиләге салып, бал белән чәй эчерсәм, терелерсең дә китәрсең дип үгетләүләренә дә колак салыр хәлдә түгел идем мин. Гөлнар, ул вакытта син дә нигә шулай кисәктән генә китәргә уйлавымның сәбәпләрен белергә теләгән идең? Бары тик хәзер генә ул сәбәпне ачыктан-ачык әйтә алам. Гаҗәп хәл, икенче кичне гармон иясе үзенең дус егете белән сезнең капка төбенә килде. Мине гармон моңы белән шашар хәлгә китереп җиткерүче дә, минем күңел турымда яшәгән идеал да шул үзе иде. Аның һәр хәрәкәтен аңа карамый нитми тойдым. Шул ук вакытта сөйләшә һәм хәрәкәтләнә алудан мәхрүм бер тораташка әйләнгән идем мин. Ә син,
Әнекәем, син ниләр генә кыламыйдың? Сөйләшә дә, көлә дә, шаяра да алайдың син аның белән. Мин беренче мәртәбә сиңа көнләшеп карадым. Аның тирәсендә күбәләктәй бөтерелүеңне өнләмәдем. Мин аның кайбер сорауларына берәр сүздән торган җөмләләр белән җавап биргәндә, син инде алар белән җырларга да, биергә дә, мәзәкләр сөйләшергә дә өлгергән идең. Мин тиз генә җыенып кайтып китүдән башка чара калмаганын шунда бик яхшы аңладым. Ә бер айдан синең Вахитка кияүгә чыгуың турында ишеттем. Син укырга килмәдең, документларыңны алып җибәрүемне сорап хат яздың. Үзеңә тиң кеше табуыңа, бәхетле булуыңа тулы ышаныч һәм куаныч белән язылган хат иде ул. Әмма мин синең шатлыгыңны уртаклаша алмадым. Йөрәгемнең теш сызлаган кебек сызлавын тойган хәлдә, лекцияләрне язып барырга, кешеләрнең сорауларына җавап бирергә, хәрәкәтләнергә һәм яшәргә мәҗбүр иң бәхетсез бер кеше идем мин. Үсмер чагы һәм яшьлеге сугыштан соңгы чорга туры килгән кызларның язмышы аяныч булды. Без парсыз, ялгыз акышлар кебек идек. Шуңа ахыры бөтен йөрәк җылыбызны дус кызларыбызга бирергә күнектек. Танцыга барсаң, егетең дә ул. Шомырт чәчәкләре исеннән исергән айлы төннәрнең матурлыгына сокланып, кичке авыл урамнарыннан да аның белән кайтасың. Аны чын күңелдән яратасың. Үпкәләшкән чакларда йөрәгең әрни. Бергә чакта сөйләшеп сүзең бетмәй. Әйе, дус кыз безгә ул чакта сөйгән ярны да алыштырды. Ә күңел түрендә яшерен бер өмет талпына. Ялкынында яндыручы, салкынында туңдыручы чын мәхәббәт дигән олы хис безгә дә харам түгелдер бит. Таһирның Зөһрәсеннән, Хәлилнең Галиябануыннан кай җиребез ким безнең? Минем өчен син чибәрлегең белән дә, чаялыгың белән дә Зөһрә идең, Галиябану идең. Шуңа күрә синең ише саны аз егетләр арасыннан да үз Хәлилеңне табуыңны бик тә тели идем мин. Ә менә күптәнге теләгем тормышка ашкач, син Вахитны тапкач, мин сине дә югаттым. Ятимлегем сәбәп булгандырмы, мин үземне кимсетебрәк карарга күнеккән идем.
Безнең заманда яшәргә комачаулый торган тыйнаклык, оялчанлык та үз эшен эшләгәндер. Мин парымны тапмадым. Ялгыз калдым. Яше 60-ка якынайган карт кыз. Бик ямьсез, мыскыллы елмаю белән әйтелә торган сүзләр. Ә мондайлар бер мин генә түгел бит. Без күпләр, бик күпләр. Ир назы, бала шатлыгы, онык куанышы, әни, әби булу бәхетеннән мәхрүм затлар. Бер генә мәртәбәдә егетләр озата кайтмаган, саф, намуслы, уңган һәм соклангыч дәрәҗәдә тыйнак карт кызлар. Алар кеше тормышын бозмадылар, кеше ирләренә күз салмадылар. Ә менә миндә андый гөнаһ булгалады. Кеше ире дип тормадым, тоттым да гашыйк булдым. Хәтта үземнән 7 яшь кече бер шибәр егетне яратып, аны уйлап бик күп йокысыз төннәр үткәрдем. Үзе аз гына да сизмәде. Шунысына куанып бетә алмыйм. Горурлыгыма аз гына да зыян килмәде. Хатынлы, бала чагалы ирләрне дә яраттым. Гөнаһ шомлыгы ничектер шулай килеп чыга, үзем ихтирам иткән кеше үзе дә мине хөрмәт итүе беленә. Менә шундый көннәрнең берсендә әдәп белән генә үзеңә мактау сүзе әйтә. Салам кыстыру итеп көлебрәк кабул итсәм дә, күңелгә ычкан төшеп кала. Зыялырагы күрешкәндә кулны үбеп куя. Миңа җитә кала, үлеп гашыйк булам. Мондый асыхынлык миндә синең вакытыңнан башланды. Ә синең иреңне ярату бик көчле булды. Күп елларга сузылды. Шуңа күрә дә ачык хатны сиңа атап язарга булдым. Син моны тәүбә хаты итеп кабул ит. Сиңа булган хыянәтем, узак елларга сузылган мәхәббәтем хакында үзеңә дә белдерәсем килде. Башкалар алдында да гаибемне танырга булдым. Гафу итегез мине, беравык күңелемне яулаган ирләрнең хәләлләре. Мин сезнең ирләрегезне яраттым, сезнең өлешкә керештем. Ә ирләрегезнең сезгә хыянәте юк. Шикләнмәгез, чөнки аларның берсе дә минем күңелдә ни барын белмәде. Шулай да рәхмәт аларга. Кайсы җылы сүз белән, кайсы сөйкемле күз белән карап, минем үземә булган ышанычымны, горурлыгымны югалтмаска ярдәм итте. Менә шундый инде без Бөек Ватан сугышы дигән афәтнең үлми генә калган корбаннары. Гөлнар, минем ялгыз калуымны бәлки беләсеңдер, ишеткәнсеңдер. Әмма мәхәббәтнең нәрсә икәнен белмәде дисәләр, ышанма. Белдем мин аның ни икәнен. Ул мине гомерем буе җылытып, шушы салкын дөньяда да яшәргә көч биреп торды. Ялгыз картайган кызлар төн буе мендәр тешләп, җылап чыга дисәләр дә ышанма. Минем һәм минем кебекләрнең мәхәббәте ир белән яшәгән хатыннарныкыннан өстенрәк, сафрак. Ул йөрәктә, күңел түрендә. Анда хайвани хискә урын юк.
Безгә бары тик ылы шагыйребез дәртмән әйткәнчә, янды Ләйлә, янды Мәҗнүн, бер янып дан алдылар. Мин фақир, 1000 кат янып да, яндыга саналмадым дияргә генә кала. Гөлнар, гомер юлы башланганда, яшьлекнең матур көннәрен бергә үткәрдек. Фани дөнья белән саубуллашыр алдыннан, тагын сине искә төшерүем өчен гаҗәпләнмә. Синең вакытың шактый озак интектерсә дә, ничектер үзеннән үзе эреп югалды. Аның югалуын үзем дә сизми калдым. Ә менә син бик еш исемә төшәсең. Дускаем, яшьлегемдәге кайнарлык белән мин сиңа бәхет һәм иминлек телим. Оныкларың мехрибанлы, шәфкатьле булып үссеннәр. Хуш, Гөлнар. Сезгә сәламәтлек, озын гомер, тигезлек телим. Балаларыңның игелеген, куанычын күр. Сабакташың Рәмзия. Гөлнар, синең белән без Хады такта шигырьләрен үлеп ярата идек. Шуларның берничә юлы хәтергә килеп төште бит. Ә шулай да, дуслар, зинһар өчен миннән бераз читтә йөрегез. Я тәүбәмне шунда буздырырсыз. Гыйшык итеп куеп бирегез. Сез Татарстанның халык артисты Зөһрә Шакирҗан укуында язучы Ләлә Сабирова Хайдарованың «Яшьлек дустыма хат» дигән хикәясен тыңладыгыз. Тапшыруның тавыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина, режиссеры Әлфинур Хисами, мөхәррире Рөстәм Акъегет.